Көмеккеш тау көшірәді халық. Бүтін Россия оғаш отырты күнінде шәһәріміздің барлық ұйышма предприятие, учреждениелерінде ішлеушілер шәһәрімізді ешірлендіруге өз үлішін кіртті. Кен желілі салқын хауа тұрышы болуға қарамастан, Ленинград һәм Кореев урамнары бойлап еш өсінтілер отырту іші бірден болып башланып кетті. Бүгін біздің культура рабочылары, исполком рабочылары, МУП рабочылары, советский урам бойынша, Кореев урам бойынша, һәм Ленинградский урам бойынша ағаш отырту эшләре башкарыла. Безнең юке агачы, кайын и миләш агачлар утыртачакбыз. Бу 2 атна эчендә без 1000-дән артык агач исәплибез утыртырга. Парк янында еш оғаш үсентілері утыртуға районның мәдәният бөліге музей үзәк китапхана хезмәткәрләре шыққан иде. Спортчыларның да кулларында күрәк. Нурлатыбыз тағында матур булсын, яшеллеккә күмелсен деген тілекне җиткерде алар. Без инде бүген спорт формаларын янга куеп, эшче формалары киеп, Нурлатыбыз ямьле матур булсын дип тырышабыз. Нурлатыбызны яшелләндерүгә мәгариф бөлеге район һәм шәһәр башкарма комитеты хезмәткәрләре дә үзләренә зур өлеш кертте. Аларга Кореев урамы йөкләнгән иде. Кореев урамы бу еллап менә бу миләш агачлары 2012 елда утыртылган иде. Күрәсең, бүгенге көндә алар матур гына тернәкләнеп киткән һәм үсәләр. Елның елы урман утырту көнендә менә шушы үсеп китә алмаган миләш агачлары урына яңалары утыртыла. Һәм менә шимбә көнне дә урман утырту көнендә нәкъ шушы урында үсеп китә алмаган миләшләр урынына яңалары утыртылды. Бүтін Россия оғаш утырту көнендә шәһәрдә 1000 төп яшь үсенте утыртылды. Алдан тернәкләнеп китә алмаганнары урынына яңалары өстәлде бу көнне.